Бүгін ардаклы замандашыбыз үзе алып барусы ролінде. Хәерле сәгатьтә хөрмәтле радио тыңлаучылар. 2 йондыз программаһының сираттагы соралышына рәхим итегез. Ашхадар радио студиясынан һездә мин, социология фәннәре кандидаты Тимур Мухтаров һәм башкорт проекттары ирекмәндәр берекмәһенең итәкчесе Илдар Кинябулатов сәламләй. Хәерле көн. Безнең ошо декабрьдә бит инде башкорт теле көне була бит инде. Ошо байрам бездә хәзер берничә ел үткәрелә һәм ел адагында булгас, ул безнең башкорт теленең хәленә ниндәйдер йомгактар яһарга була һәм башкорт теле өчен ниндәй эшләр башкарыла, ошо эшләргә баһа бирергә була. Башкорт телебез әлеге вакытта без беләбез ЮНЕСКО тарафыннан югалып барган телләр атласына индерелгән һәм бу инде 2009 елдан бери башлана килә һәм безнең телебез минем уемса әлбәттә ул бик авыр хәлдә, чөнки бик күп эшләр башкарылмай һәм уларды ничектер башкарырга кирәк. Башкорт теле өчен менә бигрәк тә безнең онлайн башкорт теле, я цифрлы, я интернет башкорт теле, ошо темага буенча Илдар синең менән һөйләшеп алайык. Баштан ук ошондай сорау куям. Ничек уйлайсың? Тиешле эшләр ул өлкәлә башкарыламы? Мәсәлән, эшләр барамы? Ниндәй баһа бирер инең? Ниндәй безнең проблемалар бар? Әгәр дә проблемалар булһа, уларның сыгу юлларын ошо зур темалар синең кәңәшләреңдә бик һәйбәт булыр инең ишетергә. Рәхмәт. Әгәр менә дөйем алганда цифрлаштыру темаһын, ул берничә мөһим юнәлештән тора. Беренчедән ул дөйем технологиялар, телне цифр дөньяһына индерерсең, дөйем технологиялар бар. Икенчедән ул мәгариф өлкәһендә кулланылган продуктлар һәм технологиялар. Өченчедән ул медиа. Нашы һәр бер юнәлештә ниндидер проектлар бар, ниндидер ниндидер хәрәкәт, ниндидер үтенсә бара. Ләкин төрлесе бара. Мәсәлән, әйтәк, дөйем технологиялары, лингвистик технологиялар, я инглиз телендә әйтәк, NLP дип атала, Natural Language Processing, нашул технологиялар әле безнең яйрак үсешә. Шул вакытта, мәсәлән, ни өчен кирәк ул технологиялар? Ул онлайн тәрҗемә системалары, телде аңлау һәм телде синтезлау системалары. Шундай нәмәләр, ул менә бер юнәлеш, икенче юнәлеш ул телде укыту дип әйтәк, телде өйрәнү. Менә элек бит инде уның өчен булган китаптар, әсбаптар укыту өчен. Хәзерге заманда кушымталар кирәк, медиа материалдар, төрле ярдәмче төрле технологиялар кирәк. Бу өлкәлә ниндидер үзгәрештәр, яңа продуктлар барлыкка килгән һәм медиа өлкәһендә дөресен әйткәндә әле яйрак бара күп нәмәләр. Һәм әйтәйек ди, яңа форматта булдырылган киң мәгълүмат саралары әле безнең башкорт телендә үсешмәгән. Менә минем шундай бер сорау. Соңгы еллар исендә башкорт теле интернетта уның күләме күбәйәме? Сайттар, контент, я киресенчә ниндәйрәк хәзер процесслар бара? Дөйем алганда, әлбәттә башкорт телендәге сыккан контент уның ханы күләме арта. Һәм иң беренчедән бу әлбәттә социаль селтәрләр, телдә белгән кешеләр телдә аралаша, үзләрендә контент сыгара, үзләренең битләрендәме, я төркемнәрдәме, сәхифәләрдә төрле тематикалар буенча. Икенче яктан, шул вакытта сайтларның ханы киренсә кәме бара. Кәмәйә. Беренче шундай тикшеренүләрдә Борис Орехов башлагайны. Борис Орехов һәм Башкорт дәүләт университетының компьютер филология буенча бүлеге, лаборатория шундай тикшеренүләр башлагайны 2009 елда беренче тапкыр шикелле. Шул вакыттан бирле сайтларның ханын улар тикшереп торалар. Һәм әле инде Борис Орехов Мәскәүдә югары экономика мәктәбендә, шунда шулай гуманитар тикшеренүләр буенча лабораториялар эшләй һәм улар Россиядә төрле телдәрдә сыккан сайтларның ханын шулай тикшереп торалар ел һайын. Без дә шулай үзебезнең тикшеренүдә үткәргән касандыр 16 елда башкорт телендә сыккан төркемнәрнең хананык инде күләмен һәм сайтларның ханын. Әгәр 2016 елда сайтларның ханы булгайны
126, әлеге мәлдә 74. Борис Орехов һәңгә тикшергән 74 булды. Ысынлап та кәмей. Бұл минең менә ошо баһа ниндәй була? Бұл кәмеүе бик куркыныч безнең өчен, әллә бұл объектив процесс менә ул кәмергә тиеш көтелә, шуның кәмеүе нисек? Бер яктан ул объектив процесс дип әйтәйек, чөнки ни өчен улай килеп чыкты? Беренчедән, ул киң мәгълүмат саралары. Әгәр 16 елда төрле Башкортстанда төрле газет, журналдар бетәһелә һәр береһе үзенең сайтын параллель рәвештә алып барырга тырышкайны. Айрым киң мәгълүмат сараларының сайтларының һаны кәмене. Икенчедән, ул хөкүмәттең сайтлары. Чөнки барыр элегерәк, әйтәйек, Рахимов замандарында күпселек мәгълүмат системалары ике телдә сыгарылды. Әлегә инде кирһенсә, әлеге яңа сыккан сайттар, мәгълүмат системалары күпселеге улар тик урыс телендә генә сыга. Мәсәлән, госуслуги ул федераль талаптар буенча сыгарылган, һәм монда башкорт теле һәм башка Рәсәйнең телләре лә шулай кулланылмай. Мисалдар килтереп була инде. Менә яңа сыккан сайттар күпселек осракта башкорт телен я башка телләрне кабул итмәй инде. Шулай икән. Минең шундай һорауым. Һинең уеңса, безнең башкортса киң мәгълүмат сарагы электрон газетме, ниндәдер башкорт телендә яңалыктар порталымы булырга тиеш. Һәм ул ысынлап та мин андай порталды белмәйм. Бездә башкортса юк. Менә Татарстанда Интертат бар шикелле. А менә безнең Баш Ньюс порталы, ул бит инде онда телевидениелыгы, радиоһы, хәбәрдар текст рәвештә бар. Ул ошо порталга тап киләме әле юкмы? Булай сыгын башкорт телендә мәгълүматлар сыгау. Мәсәлән, Баш Ньюс, шул Баш Информ, башка газет, журналдар, РБСМИ дип атала, уларның порталы. Башкорт яңалыктары сыккан порталдар бар. Тик медиа кагылышканна була медиа элекке форматта, була медиа яңарак форматта. Әйтәйек, Башкортстан телевидениеның порталы ул яңарак медиа контент күрәк. Шул вакытта ниндидер Рәсәй кимәленә иткән ниндидер киң мәгълүмат саралары yetişмәй дип әйтәйек. Мәсәлән, урыс телендә Лента, Медуза һәм шундыйрак сителләрнең талапларына туры килгән шундый яңа медиа саралар, улар минемчә юк әле. Менә башкорт телендә. Ни өчен мин улай әйтәм? Чөнки ул күрәк порталның үзе түгел, менә ниндирәк мәгълүматлар сыга. Ул күрәк редакциягә кагылышлы. Әгәр редакция яңындыр, ошо яңа медианың форматтары, талаплары буенча, форматы буенча эшләй икән, димәк, уны яңа медиа дип атап була. Әйтәйек, Татарстанда ошондай яңа медиа форматтар буенча эшләгән бизнес онлайн, инде һәм шундыйрак бар ул. Тик кызганычка каршы уларла урыс телендә. Әйе, реальное время һәм башкалар. А менә нисек уйлайһың? Безнең башкорт теле технологик юктыкта, әдрәк артта калган бит инде синтез, анализ, һөйләшүдең башкортса һөйләшүдең синтез, анализ, речи дип атала бит инде. Менә ошо яңа порталды, яңа контент менән тултырырга ярдәм итер инеме? Нисек һинең уеңса? Әлбәттә, бундай дигән генераль шундый технологиялар, улар әлбәттә бөтен башка проектларга нык йогынты яһый. Мисал өчен, безнең бит инде күп активистлар, булай граждандар күзәтеп йөри төрле такталарда, вывескаларда хаталар еш кына сорайм. Мәсәлән, магазиндарда, урындарда. Ни өчен килеп чыга? Чөнки дизайнерлар, шуларда эшләгән дизайнерлар Яндекс тәрҗемәсе системасын куллана. Улар әлбәттә аңламай, сифаты яхшымы, насармы. Улар шулай өйрәнгән. Башка бөтен башка телләр өчен улар, казак теле өчен, кыргыз теле өчен улар ондай системалар кулланып, хаталар бик килеп чыкмай инде. Шуның өчен дә улар уйлайлар, яна менә башкорт теле бар бит, шулай хата була дип кулланалар. Әлбәттә, әгәр шундый тәрҗемә системага сифатын яхшыртса, күпселек кеше уны менән кулланып, инсектор контентлар тарыны, аралашуды артырыны. Әлбәттә шулай. Әйе, менә минең дә уемса шундай технологиялар, шул тәрҗемәсе онлайн һәм синтез менән анализ, ул безнең киң мәгълүмат сараларын да үстергә һәм безнең милли мәгарифте үстергә иң кирәкле нәмә булырга тиеш. Чөнки
безнең кагытлы эпоха артта калды. Без уны аңламай калдык, хизмәй калдык. Менә хәзер бит инде цифровизация, элек безнең иң куркытта торган нәмә глобализация булган. Безнең хәтта башкорт телен ассимиляцияга дусар ителгән түгел, ә глобализацияга дусар ителгән дип әйтелгән. Ләкин хәзер бит инде цифровизация. Менә глобаль рәвештә безнең башкорт теле өчен шу цифровизация процессының ниндәй алда торган бурыстар, ул процесска инер өчен, уның алдында югалмас өчен бар. Менә бит мин ниндәй юсыкта әйтәм. Урбанизация мәсәлән, ул хәтта башкорт халкының яшәгән рәвешен юкка сыгарды. Башкорттар калага күсеп, күбеһе башкортлыгын югалта, телдәрен югалта, һәм ниндәйдер тегене уртак бер массага әйләнә. Менә шул хәзер цифровизация. Менә ошондай глобаль рәвештә һөйләйек әле. Ничек уйлайсың, менә бу һәйбәтме, юкмы һәм башка? Телдәрнең цифрлаштыруы, ул моның ике ягы бар, әлбәттә, ул процесстың. Бер яктан, әлбәттә, цифрлаштыру һәрбер телгә яңа мөмкинлекләр бирә. Мәсәлән, ул булай, әгәр ситуация аналог дидер, кимәлдә калга, мәгълүмат технологияләре аналогта калга, бу мәсәлән, бәләкәй тел, ул уның позициялары насаррак ди. Ә цифрлаштыру уга яңа мөмкинлекләр бирә. Мәсәлән, әгәр ул ниндидер ошондай технологиялар үзләштереп алга китәти, югалып калырга уның шанслары кәмей. Әлбәттә, технологиялар уга ислапта шундай югалмаска шундай шанс бирә инде. Икенче яктан, цифрлаштыру хәтта зур телдәргә, күп кешеләр кулланган телдәргә лә яңа ниндидер шундай ярыш башланды инде. Мәсәлән, ниндидер телдәр технологияларны яхшы үзләштерә, мәсәлән, инглиз теле. Ул башка телләргә караганда күпкә тирәк үсешә, чөнки тирәк технологиялар үзләштерә. Мәсәлән, урыс теле елдан ел сак кына артта калып бара инглиз теленә караганда. Һәм әлбәттә бу шулай ук дискриминация тудыра дип әйтәйек. Ниндидер телдәр улар елдан ел алга китә инде. Кем тирәк цифрлы технология үзләштерде, шул тирәк алга китә. Ә нинди телләр керенсә яерак бара. Алар цифрлы технология өлкәһендә лә, ошо цифрлы дөньяла барыр сак кына артта калып, әкрен генә артта калып баралар. Һәм әлбәттә шул бар. Һәм ни өчен менә шундый, менә әлеге көндә ни өчен тирәк башкага кирәк булып эшләре? Чөнки әгәр һин өлгермәһәң, һин артта торып калаһың. Әлбәттә шундый нәмә бар. Менә башкорт телен торганда әйткәндә, минеңсә шанс әле бар. Ләкин без ислапта әле билдәле түгел. Башкорт теле һакланып каламы? Я алга китәсәкме? Әле уны билдәле түгел. Бездән тора. Ярай. Ә менә әйтәбез бит инде ошо цифровизация өчен зур ниндәйдер фәнни кирәк оешмалар, я ирекмәндәрнең зур эшләре кирәк бит инде. Ә менә безнең Башкортстанда ундай үзәктәр, фәнни оешмалар һәм ирекмәндәр эшмәкәрлеге һин күрәһеңме? Кем конкрет шуларны башкара, я башкармай, я мәсәлән башкарыр инде, ләкин уларга бирмәйдәр, я башкарһала, насар башкара. Менә нисек һинең мөнәсәбәт? Әйтәйек, әлеге мәлдә ошо тел алга барган өчен, эшләр алга барган өчен шул экосистема кирәк. Экосистема ул берничә өлештән тора. Ул шул кайда әйткән фәнни үзәкләрдә, разработчиклар, программа эшкәртүчеләр, ул ирекмәндәр, волонтерлар, ул төрле проектлар, мәсәлән, ул ошо проектларда финанслау системаһы, финанс ярдәм күрсәтү системаһы, шулай ук ул хөкүмәттең төрле институциялары, ул шулай ук мөһим. Әлбәттә, җәмәгать оешмалары, һәрбер шәхси кешеләр дә шулай ук улардан да күп нәмә тора. Наша экосистема тулынса бергәләшеп эшләп китмәйсә, менә һәр береһе үзенең эшен башкара һәм бер-беренә ярдәм итә, шунһыд эш алга китмәйсәк, менә әйтәйек, фәнни оешмаларда алһак, бер яктан тикшеренүләр бара. Менә башкорт теле тураһында, филология, ошо өлкәлә тикшеренүләр яхшы бара. Икенче яктан компьютер филологияһы безнең башлангыч рәвештә генә һаман. Икенчедән ирекмәндәр бар, ләкин һәм безнең дөресен әйткәндә Россия халыктары мәсәгыштырганда иң көчле ирекмәндәр хәрәкәте булды. Наша тел өлкәһендә кызганычка каршы бу
хәрәкәт тиешле ярдәм күрмәде. Менә әлеге мәлдә айрым активистлар һаман үзләренең эшен алып бара, ләкин багаса булган хәрәкәт ул югалып калды. Хәзер әйтәйек, удмур телендә, я татар телендә, монда әүдем эшләгән активистларның ханы бәлки күбрәктер. Унан алда бер нисә ел элек киренсә булды. Безнең ошо проектларда әүдем катнашкан активистлар ханы күбәйә. Әйтәйек, финанс ярдәм күрһәтү. Финанс ярдәм күрһәтү әлбәттә яхшырда, менә әле бит ел һайын гранттар бирелә оешмаларга. Ләкин нимә әйтәйек, профессиональ разработчиклар еш кына барыр гранттарга лайык булмай. Еш осракта бу проектлар һәм финанс ярдәм я бюджет оешмаларына эләгә, я хөкүмәт белән якын эшләгән, якын аралашкан җәмәгать оешмаларына. Кайбердә уларның тәҗрибәһе шулай ук итешмәй. Мәсәлән, ул башлап китәләр һәм ислап проект яхшы, ләкин улар бит башлангыч рәвештә генә эшләйләр эште. Уларның тәҗрибәләре итешмәй һәм финанс ягы ул проектның бер ягына. Әлбәттә, тәҗрибә, финанс, технологиялар улар бөтәһе бергә булырга тиеш. Белем. Һинең уеңса, өмет бармы? Кемгә без өмет баглайбыз? Ниндәй орган, я ниндәй дәүләт кешеһе, кем, исем, фамилия, ошо ирекмәндәрде, дәүләт структураларда берләштергә тиеш, ошо юсыкта милли һәм тел политиканы, ошо финанслау бердәм рәвештә үткәрерсең. Минеңсә, ондай структуралар балай әҙер бар, мәсәлән, әйтәйек, башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды бар, бөтөн донъя башҡорттар ҡоролтайы, хәҙер бит айырым министрлар бар ошо эштәр буйынса, комитеттар, нимәләр бар. Ниндәйҙер эш алып барыла, ләкин ирекмәндәр менән, кешеләр менән тығыҙыраҡ минеңсә бары эшләргә кәрәк. Миҫал өсөн, төрлө проекттар башҡарыла. Һәм хөкүмәт өсөн интерфейс ул ниндәйҙер организация. Шулай оешма. Ләкин уның төптәрәк ҡараһаң ул проектта, унда бары ниндәйҙер кешеләр эштә алып бара. Һәм был кешеләрҙе бер кем дә күрмәй, уларға организацион ярдәм күрһәтелмәй дип әйтәйек. Уларҙы бер-береһе менән таныштырыу, аралаштырыу, ошо эш шулай ук яй ғына бара. Һәм әлбәттә айырым активисттарҙы, айырым әүҙем эшләгән кешеләргә шулай ук ярдәм кәрәк. Мәсәлән, миҫал өсөн, Искәндәр Шакиров, ул нисәмә йылдар буйы ошо цифрлаштырыу өсөн алып бара. Ул үҙе китаптар сканлай, әллә нисә китаптар сканлаган, үҙенең китапханаһын сығарҙы. Хәҙер ул башҡорт теленең параллель корпусын сығарга маташа. Менә ул нисә йылдар эшләгәнгә ҡарамаҫтан, барыбер ул бер кемгә лә кәрәкмәй дип әйтәйек. Дөрөҫө шул инде. Әлбәттә, быны үҙгәртергә кәрәк, был ҡарашты үҙгәртергә кәрәк. Бөтәһе яғынан да, ҡоролтай яғынан да, фонд яғынан да. Менә фонд ҡына, беләмсә, фонд ҡына аралаша был активизмен. Менә башҡалар ҡолаҡта ҡаҡмай бит инде. Бәлки белмәйҙер ҙә. Улай булырға тейеш түгел. Әлбәттә, беҙҙең менә Башҡортостанда ирекмәндәр барыр күп кенә тәжрибә туплаған был өлкәлә. Һәм был тәжрибә былай ғына юғалып ҡалырға тейеш түгел. Әйе, мин килешәм. Ирекмәндәрҙең дә ошондай проблемалары бар, ләкин фәнни ойошмаларҙың да организацион, я хөкүмәт мөнәсәбәте менән ниндәйҙер проблемалар бар тип иҫәпләйем. Менә, мәсәлән, беҙҙең ошо дәүләт программаһында башҡорт теленең анализлау һәм синтез буйынса, тағы башҡорт теленең милли корпус төҙөү буйынса ниндәйҙер эштәр планлаштырылған. Һәм уларға финанслау яҙылған, бирелгән. Ләкин минең уйымса, минең белеүемсә, бик тә кәрәкле башҡорт теле өсөн саралар, улар нисектер ишетелмәй, фәнни ойошмаларға башҡарырға бирелмәй. Мәсәлән, беҙҙең Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты тарафынан ошо эшләнергә тейеш булған саралар. Әмә ләкин хөкүмәт тарафынан бер ниндәй ҙә заказ, бер ниндәй ҙә хатта мәғлүмәт шуларҙы башҡарыу буйынса юҡ, килмәй. Бында килеп сыға, ул сараларҙы башҡарырға кем инициатор булырға тейеш? Я хөкүмәтме, я фәнни ойошмалар, я ирекмәндәрме? Кем бында яуаплы кеше? Бында бик күп һорауҙар тыуа һәм шул башҡа саралар буйынса
хөкүмәт менән башка министрлык арасында ниндәйдер инициатива анан без күрмәйбез. Шуңа монда ниндәй фикер туа бит инде. Бәлки бу безнең ниндәйдер исем өчен эшләр башкарыла, сын фәнни ниндәйдер эзләнүләр башкарылырга пландар юк. Без, мәсәлән, һәм ирекмәндәр улар булырга тиеш дип уйлап утырабыз һәм нимәлер көтәбез. Сында сәясәт бөтенләй икенче якка китә. Әгәр катмарлы тел технологияләр турында әйткәндә, исламда бер яктан акча бүленгән, икенче яктан менә ничәмә еллар инде эш бер ничек тә кузгалманы. Элек булык әле Зинур Амирович Серездинов, менә шул бердән бер фән кешеһе булды бит инде. Тик Борис айрым, әлбәттә, бу фәнни проектларда алып бара, ләкин ничектер һаман да нигезле ошо технологиялар булдырылмаган. Минең фикерем шундый, бер яктан хөкүмәт әлбәттә заказчик хамак булырга тиеш бу соракта, үзе талаптар коеп, бу эште тизәйтергә тиеш. Әгәр акча бүленгән икән, димәк бу эшләр эшләнергә тиеш. Икенче яктан монда разработчиклар һәм шәхси компанияларда ялеп итмәенсә, шулай эш кузгалмайсың. Менә Мәскәүдә лә шундай тәҗрибә булды, мәсәлән, Мәскәүдә бар Яндекс һәм Эбилингва. Эбби компанияһы урыс теленә кагылышлы күпселек нигезле технологиялар ошо ике компания менән партнерлыкта булдырылган. Параллель корпустар, тәрҗемә системалары, эдләү системалары, менә ничек кенә карама, барыр һин шул я берһенә сыган, я икенчесенә. Һәм шулай ук Питерда компания бар, Центр речевых технологий, шулай ук билдәле. Хәзер ул Сбербанктың экосистемаһына инә. Әгәр төпләп калына башлаһаң, барыр шул үз компанияның беренә килеп сыгаң инде. Барып сыгаң. Бездә әлбәттә нисен ошо фәнни яктан бу проектлар яртылаш эшләнелгән дип әйтәйек. Ләкин менә ошо разработчикларның өлеше шул эшләнелмәгән. Менә әлбәттә бундай проектлар телдең ошо нигезле технологиялары бер яктан фәнни кешеләр, икенче яктан разработчиклар, улар бергә генә эшли алалар. Менә мәсәлән, Казанда яңарак итендә тәкъдим ителде тәрҗемә системаһы. Минеңсә, анда Иннополис менән Семиотика институты бергә эшләгән менә шундый технология һәм эземтәһе яхшы снапта. Минеңсә, ошо модель, ошо мисал безгә лә туры килә. Әгәр дә без прогресс нидертеләбез икән, димәк, шәхси компанияларда бу эшкә ялеп итергә кирәк. Димәк, ысынлап та ошо Татарстандың Семиотика институты, улар хәзер хатта башкортса, русса онлайн тәрҗемәсе проектын башкаралар бит инде. Без белүебезчә, һәм шундай фикер туа. Безнең фәнни структуралар, дәүләт структуралар һәм хатта шундай коммерция структуралары шуны башкара алмаймы? Безнең кадрдар бармы шуны башкарырлык? Һәм ярай бул әле еңелрәк проект булга, онлайн тәрҗемәсе, ашулык синтез һәм анализ башкорт теленең уларды башкарыр өчен бездә кадрдар бармы? Әле ысынлап та хәзер улар юкка сыга һәм безгә уны я Мәскәүгә, я Казанга заказ биреп кенә башкарга туры киләсәк. Һәрбер солдың үзенең плюстары, минустары бар. Мәсәлән, әйтәйек, әлеге мәлдә ошо технологиялар улар бер 20 ел көтелә инде. Шулай әйтәйек, кеше слап та һугынган ошо технологияларда. Кайда онлайн тәрҗемәсе, кайда Алиса һәм кайда эдләү системалары. Әлбәттә, күптән кирәк инде мондый нәмәләр. Шуның өчен дә әлеге мәлдә иң яхшыһы ошо тәҗрибәләре булган разработчикларга заказ биреп, тизрәк уларны эшләп чыгару. Икенче яктан, әлбәттә, Башкортстанда ошо NLP өлкәһендә эшиткән, тикшеренүләр алып барган фәнни үзәк кирәк. Ни өчен дигәндә, чөнки ошо NLP технологиялар гомумән алдынгы ошо инновацион технологияларның бер мөһим өлеше. Әгәр әйтәйек, Яндекс һәм Google һәм компаниялар улар ошондый технологияларга таянып эшләнгән. Әгәр һин тере тел менән эшитә белмәһең, һинең башка технологияларыңда алга бармайсың. Мәсәлән, әгәр һинең интерфейстарың кеше белән аралаша белмәй икән, һин хата алмайсың, сервистарда бирә алмайсың. Күп нәмәләр NLP технологиялары нигезләнеп эшләнгән. Мәсәлән, эдләү системаһы ул тел бит инде. Ул тел менән эшләтә, тәрҗемә системалары шулай ук.
һәм күп башка нәмәләр уларда NLP технологиялар булдыра булмай. Тимәк, әгәр Башкортстанда шундый үзәк, шундый технологияларны үзләштерерлек, алга этәрерлек фәнни үзәк булмай икән, тимәк, безнең башка төрле технологиялар шулай торып калсак. Ярай. Безнең әле вакытыбыз бетеп бара, ләкин менә шундай хорау бар ине. Мин үземнең мәкаләләремдә ашы ноябрь айында сыккан цифровизация башкорт онлайн һәм ашу процессларына мин ниндәйдер баһа куеп, шундай хыгымталар яһаным. Безнең ул өлкәле баһаларыбыз 2 менән 3 арасында, 2 балл менән 3 арасында, чөнки минең уемса, бездә тик фәнни генә хораулар түгел, бездә бит әле тагы бар башкорт телен өйрәнү усулдарын, приложениялар, төрле программалар, сайттар, медиа, улар әле бик нык үтешмәгән, улар тик башлана гына, вакыт үтә, яшьтәр, балалар үсә, улар башкортса контент күрмәй. Безнең мәктәп программаһына башкорт теле, башкортса укыту кермәй, чөнки контент юк, дәреслектәр яңы чыгарылмай, һәм башка бу бик түбән баһа минең уемса. Ниндәй баһа биреренең ошо процессларга ЮНЕСКО критерийлары буенча я башка халыкара стандартларга таянып. Тренд әлбиттә аңлашыла. Әгәр әлеге трендты үзгәртмәһәк, әлбиттә башкорт теле икенче статуска инеп китсәк, түбәнрәк статуска инеп китсәк, ЮНЕСКОның талаптары буенча түбәнрәк статуска инеп китсәк, мәсәлән, әлеге мәлдә Рәсәйдә мондай телләр бар, мәсәлән, мари теле, эрзән теле. Нашындайрак уларның хәле насаррак, менә башкорт теле белән сагыштырганда, сөйләшкән кешеләрнең һаны кәмерәк, белгән кешеләрнең һаны кәмерәк, укыту ягы бөтен яктан да әлбиттә теге хәле насаррак. Әлеге тренд барга, киләһе стадия шу. Мин оптимист һәм Уэльс телен алһак, ул әлбиттә ошонда деградацияны үткән касандыр. Әлеге мәлдә уны терелтәләр дип әйтәйек. Иврит теле шундай юлда шулай үтте. Уны шулай терелтә усулдары уңышлы килеп сыкты. Әгәр дә башкорт теле бөтенләй югалып калма, тиешле саралар, технологиялар, тиешле хөкүмәт үзенең сәясәтен үзгәртһә, кешеләр үзләренең караштарын үзгәртһә башкорт теленә кагылышлы. Ысын әүдем эштәр шул моменттан башланһа, әлбиттә ивриттең һәм Уэльс теленең уңышын шулай кабатлап булырын итеп, шундай ышаныс мен яшәйм. Аңлашылды. Ошо өлкәлә ине иң борсуган хораузар Кырылтайла эшләнем. Ирекмән һәм Актайда берничә ел буе эшләнем ошо проектлар өстендә. Хөкүмәттең ничегрәк корылганын, грант буенча проектта мен катнаштым. Шу системаны ничегрәк эшләгәнен аңлап, мин нәмә әйтермен, әлбиттә бунда яхшыртулар өчен потенциал югары, бар әле потенциал. Ошо өлкәлә менеджментты артабанда яхшыртырга кирәк. Айрым проектларда сыгаруына барыр тиешле результат килтермәйсәк, бөтен нәмә комплекста эшләнергә тиеш. Һәм менә ошо бөтен һөйләгән оешмалар, кешеләр безгә тыгыз аралашып эшләргә кирәк. Уның өчен ошо өлкәләге менеджментта снапта сифатын яхшыртырга кирәк. Менә мин ошондый проблема күрәм. Хөкүмәттән башка әлегә буны беркем дә хәл итә алмаячак. Хөкүмәт әлбиттә ошо өлкәлә идара системасын яхшыртырга тиеш. Зур рәхмәт, Илдар. Хөрмәтле тыңлаучылар, 2 йондыз программаһының сираттагы соралышын йомгаклайбыз. Ашхадар радио студиясында мин Тимур Мухтаров һәм Илдар Кинебулатов булды. Тавыш режиссеры Рустам Кадыргулов, проект авторы Зилия Шаймарданова. Келәһе очрашуларга тиклем сау булыгыз.